Тапшыруны алга таба дәвам итәбез. Бүген 2 гыйнвар көнне үзенең 62 яшьлек туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Усманов Рөстәм Касыйм улы каршылый. Аны чын күңелдән тормыш иптәше Наилә Рәхимҗановна, уллары Рафаил гаиләсе белән Илзар, килене Эльвира, оныклары Диляра, Зарина, кайнанасы Рахматуллина Сания Исхаковна, кодасы Салим Филдус Рәшитович, кодагысы Венера Миралиевна, уллары Эльнар, карт кодагысы Мөнирә Хәсәновна һәм барча туганнары котлыйлар. Иске Кулатка, Масеевка, Ульяновск, Мәскәү, Сызрань шәһәреннән килгән бар теләкләр дә алда яңгырар. Кадерлебез, гаилә нигезебезнең тоткасы да, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да син безнең. Синең эшчән, ныклы, көчле канатыңа сыенып яшәвебез белән без бик бәхетле. Үз-үзеңне аямый, гаиләм диеп, балаларым, оныкларым диеп, тырышуың тормышыбызга ышаныч, өмет һәм ян бирә. Тыныч холкың, кешелекле булуың белән бүген гомереңнең алтын баскычына күтәрелдең. 62 яшенә төпле акыл һәм зирәклек туплаучы кешеләр күптер. Ә син безнең 25 яшьтә дә, 35-тә дә, 45-тә дә шундый ук акыллы, зирәк, үрнәк гаилә башлыгы булдың. Безнең өчен яшәвең, барлыгың өчен мең рәхмәт сиңа. Аеруча кеше авыр вакытларда сынала диләр. Сабырлыгың, мәрхәмәтлелегең меңе белән кире әйләнеп кайтсын. Алдагы көндә дә тормышыбыз бөтен, түгәрәк, ышык булып, тигезлектә, сәламәт булып, балалар, оныклар игелегенә куанып, хәерле озын гомер кичерсәк иде. Бәхетебез һәр чак бүгенгедәй булса иде. Җирдә яшәү бәхет түгелмени? Исәнлегең булса җитәрлек. Оныкларың инде үсеп килә, исәпләсәң, исең китәрлек. Дөньяларда яшәү зур бәхет ул, кадерләрен белеп яшәсәк, тормыш ваклыгыннан өстен булып, шөкер итеп гомер кичерсәк. Әтиебез гадел дә, чамалы килеш кырыс һәм таләпчән дә. Ул шундый булганга без шөкер, бүгенге көндә илебез өчен кирәкле кешеләр булып үстек. Бүген инде синең үрнәгеңдә балаларың да әкренләп үсеп җиттеләр. Олы ихтирамга, хөрмәткә лаек булган әтиебезгә саулык, сәламәтлек, әниебез белән тигезлектә, кайгы хәсрәт күрми, безнең өчен олы терәк һәм бик тә кирәк булып яшәвен телибез. Сиңа карап сокланабыз һәр чак, күңелләрдә туа горурлык. Тормыш дилбегәсен нык тотасың, син күпләргә үрнәк булырлык. Гомерләрең озын булсын әти, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син бик газиз һәм бик кадерле. Хөрмәтле Рөстәм Касыймович, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз, сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле.
ана бүген тик сезгә ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез